Гармунчы дус каналы Аю дус белән Гармунчы Аю дус белән Иглино районы була инде Иглино поселогы. Ha, барып килергә булды. Анда Хөснутдинов Ринат дигән абый яши икән. Ул Бура авылында туган. Аның тормыш юллары катмарлы гына. 5 яшенәме? Точно гына әйтәлмим, хәер сорабыз бага. Тиктем Бурла авылында булган ул. Шуннан соң ул әти-әнисе үлгәч, аны детдомга бер үзен генә түгел, җибәр урнаштырганнар. Ул бала Гузаиров Аскар бабайларга туган Гузаиров Аскар бабайның апасының мин әйтүләренчә инде апасының Рәзифә дигән апасы ул икенче төрле дә әйтелгән Миңдиямал дип тә йөртәбез элек дип Финзир апа әйтә. Апасының балалары була инде апасының менә баргач ныклап сорарбыз. Аның баянда уйнаган Марс дигән абыйсы да булган, ул үзе язган миңа менә Мин аны беләм инде ул. Без аның белән очрашырга туры килә, аның белән күп аңарсы ну, ныклап белмәйдер инде. Менә күрешеп кенә китәбез зиратта. Анда безнең әтинеке, аларның әтиләре, каберләре якында гына тора. Мин аларны күргәнем бар ия. Ринат абыйны. Но ныклап белмәйдер инде. Что ул Аскар бабайларга туган. Аскар бабай безнең күрше. Менә хәзер Ринат абый баянда уйнай икән дип ишеттем. Хәзер менә барып уйнатып, җырлатып карайбыз. Без Иглинога китеп барабыз Чиләбе трассасы аша. Менә әле хәзер барып җитәбез Агыйдел күперен. Агыйдел күперен кайдан гына Аша чыкмыйбыз. Агыйдел күпере, Агыйдел елгасын, то есть. Агыйдел да күперне яхшы итеп Агыйдел елгасы менә. Чиләбе трассасы. Агыйдел ага да ага. Игринага киттек. Шулай бит гармунчы дус, аю дус. Аның рөхсәте буенча. Бүген аю аю дус күңелсез әле шул җырламый. Җырлатабыз инде без аны. Иглинага. Менә монаудан турыга юл кереп китә. Уфага. Кешеләргә гомергә килми туган якка ешрак кайтыгыз. Кешеләргә гомергә килми туган якка ешрак кайтыгыз. Кайтыгыз сез сабан туйларына, кайтыгыз сез җәен кышында, кайтыгыз сез сабан туйларына, кайтыгыз сез җәен кышында. Кешеләргә жан җылысы бирә туган якның салкын кышы да. Кеше ешрак кайтыгыз. Гомеркә килми, Очары кошлар булып кайтыгыз. Очар кошлар булып кайтыгыз. Поверните налево, затем пункт назначения будет слева. Вы прибыли на место парковки в пункте назначения. Ринат абыйлар шунда тора. Менә без Еленада урман өйдә шесть. Аңа звонить иткән идем, конечно, но Сәнүсә, Ринат абый шунда тора. Тора монда тора. Сез буласыз. Мин булам. Мин сезне, конечно, күрә генә беләм. Менә бу гармунчы дус каналы. Сезне гармунда уйный дигәннәре. Бигрәк кем белә инде, әллә уйный, әллә уйнамый. Карарбыз хәзер. Шуны без сөйләшкән идек тә инде алай телефоннан гына. Әз-мәз гармунчы дус каналы уйнап китәрмәссез микән? Өйләрегездә. Эшләп карарбыз, уйлап карарбыз, булдыра булырмы? Мин сезнең кебек теге авылны дерт селкетеп йөргән гармунистлар түгел. Безгә андый кирәк. Главное, что әзрәк сукалап, уйнап, көй чыгарсаң, без бит профессионаллар түгел. Менә Ну, сезнең кебек сезнең белән килештереп булмый, чагыштырып булмый сезнең кебекләр белән. А то керәбез, уйнайсыз. Тургәбез. Так, менә Ринат абыйларда без. Ринат абый, син киендеңме? Киендем менә. А, молодец, менә. Сине каршылам дип. Тагы бер күрешәйек. Исәнме, саумы, хәлләр? Хәлләр алдагыл, менә сезне күрергә килдек. Еленада күптән булган юк, гармунчы дус каналы. Рәхмәт зур итеп. Гармунда уйныйбыз инде, баянда. Баянда уйнап карар. Казахча да уйныйбыз. Уйнап карарбыз. Ярар, ладно, давай башладык. Менә бу Аю гармунчы дус. Үзе җырлый, үзе бии. Сезгә специально үзе килде. Молодец. Менә сез бергә төшәләсез даже. Бергә төшәбез әле. Шунда күренсә. Әле тагы утыртып төшерәм. Әйдәгез. Сезгә сораулар. Бар, бар, бардыр, бардыр. Биреп. Гармонны куеп тор. Бәрә куярбыз менә шунда. Менә. Ринат абый, әйдә, баяныңны ал әле кулыңа. Шуннан соң берәй көй очрашкан, гади генә көй уйнап җибәрсәң була. Вот шул. Ә җырласагыз шушы көйгә берәр җырын беләсезме? Җырын белмим. Әйдә кушылабыз. Бу бик матур җыр. Сириннәр дигән җыр. Әйдә тагы бер кабатлыйк. Әллә сине, әллә сине, әллә сине, сириннәр. Кошлары әллә сине, әллә сине, әллә сине. Мөсен кавышулар, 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 Кимсен сиренесе. Шулар кавышулар, кимсен сиренесе. Бик матур йөренәдегез бу. Бик әйбәт, матур җыр ырладыгыз менә. Рәхмәт. Ренат абый, менә бер сорау бирәм мин сезгә. Үзегезне турында таныштырып китәсез. Мин сезне яне беләм инде ул. Менә без сезнең белән очрашкан, ну, да булган бит инде. Э, менә әле быел гына ныклап танышып дигәндә, шушы Гармунчы дус каналы аркасында гына бит инде сезнең нигезне э, Таныш, таныш, якынрак таныш. Әй, менә үзегезнең мин килгәндә әз генә сөйләп киттем инде сезнең историяз. Борла авылында кемгә тугансыз? Әз генә сөйләп китегез. Сезнең бик гади генә булмаган судьба, язмыш. Бурлы авылында тудым 1 мартта 53 елны. Вот, Бурлы авылында туу, шунда 3 класс бетердем. Беренче укытучым безнең Маһир апай. Вот, мин бит инде Аскар абыйның, Гузайров Аскар абыйның племяннигы булам. Минем әни Аскар абыйның апасы була. Әти безнең МТСта эшләде гомер буе, 58 елны мәрхүм булды. Исемнәрен әйтсәгез? Галметдин Хөснетдинов, Галметдин Насретдин улы. Ул 58 елны үлеп китте. Әни бер үзе калды 8 бала белән. Исеме? Исеме Рәзифә Мөхәррәм кызы. Мин белүемчә, аның икенче исеме дә барган. Икенче бар, аны Пензир апа әйтте миңа аны. Әй, аны Миңнемал апа дип йөриләр авылда. Вот. Аның исеме паспорты буенча Рәзифә, но авылда аны гомер буе Миңнемал апа дип йөрттеләр. Вот, әни бит гомер буе колхозда эшләде, шуннан 63 елны чирләп китте. Шуннан инде мине зур абый Уфада физкультурный техникум беткәч, Стәртамакка училищега укытучы итеп җибәрделәр. Алар мине авылдан алып киттеләр 63 елында. Шуннан башлап мин әнине башка күрә алмадым. 64 елны 1 маенда әни үлеп китте. Кайтып ятим калдык. Без инде мин, шуннан энекәшем бар иде, ул да мәрхүм. Ул 55 елгы, шуннан тагы бер апам 49 елгы без Чакмагыш районында, шуннан Кырмыскалы районында детдомда үстек. Шулайрак менә Бурлыда кайтып йөрибез инде, ел саен кайтып йөрсәк тә була. Ну, Бурлыны ташламаганыгызны беләм, мин шуңа да килдем инде, потому что мин сезгә менә сөйләшкәндә сөйләдем бит инде, безнең минең әтиенең янында гына сезнең әтиегезнең Рәдәм яталар. Әйе. Мин шунда уйлай торган идем, моңарчы белмәдер идем. Ухоженный гына каберлек бит инде, анда ике кеше тора. Мин кем икән дип уйлай торган идем. И менә бер очраштык та без анда сез тазартып, яңа памятник куеп киттегез, яңарак кына бер ел элек шунда сөйләшеп торган идек. Менә монда очрашырбыз дип уйламаган идем. Әдә Ренат абый берәй көеңне тагы уйнап җибәр әле, шуннан тагы сөйләшербез. Әйдә, Рената, бер ике уйнап җибәр, уйнап. Исемен әйтәсезме матур көй? Урман юлы дип атала бугай аның җыры, җыры Урман юлы дип. Урман юлы. Ай, Урман юлы дигән сүзләре. Сүзләрен белмим. Матур көй уйнадыгыз. Матур көй бу. Элекке. Рәхмәт. Элекке матур көйләр. Ренат абый, мин сезгә бер сорау бирәм әле. Мин сезгә дип сөйләшәйемме, сиңа дип сөйләшәйемме? Син миңа Авылча сөйләшәбез, сиңа дип сөйләш. Давай, а то мин Мин Ни тегеләй, ни- Яшьләр күп булса да, мин йөрәк яшь бит 18-дә генә. Вот, да, бурла ул. Натуральный ни, истинный бурла ул. Син дисәң якынрак була ул бит. Шулай, якынрак була. Шуңа сорау бирәм, Ренат абый. Давай. Менә матур уйнайсың бит инде син теге э, болай гына әйткән буласың сезнең кебек дип. Син ару уйнайсың. Әйт әле, исеңдәме синең менә беренче гармунда уйный, ничек уйный башлаганыңмы, менә ничек кайдан өйрәнеп киткәнең, шуны тиз генә сөйләп Китәлмәсең микән? Минем бит инде зур абый баян исе авылда. Баян Исеме? Исеме Марс. Марс абый минем баян исе, аңа әти исән чакта гармун ал, баян алып биргәне, авылда беренче баян булгандыр ул. Ана шул мунчага барып өйрәнеп, ул клубта уйнап яшьләрне биетә торган иде. Ана шул бер биеткән чакта Габдулла абзыйның каршында торган безнең күршесе Солтан абзый клубка барып кереп, абыйны пычак белән чәнечкән иде. Пычак белән чәнечкән, аны төрмәгә утырттылар, төрмәдә утырып чыкты ул. Икенче абыем гармунда уйнайдыр инде. Шуннан абыйлар бит инде гармунда уйнагач, мине тиргәй торганнар, нигә син өйрәнмәйсең? Өйрәнмәдем, менә нишләптер булмады миңа. Дәрт булмаган микән инде ул, теләк булмаганмы белмим. Фиярса җиңгәй дә тиргәй торган, абыең баянист, нигә өйрәнмәйсең дип. Баян шунда ята өйдә. Барыбер өйрәнмәдем. Шуннан 71 елны мин Казахстанга чыгып киттем. Казахстанга чыгып киткәч, училищеда укыдым, аннан эшләдем шул училищеда. Татарлар күп инде. Әллә ни уйный торган кеше юк иде бездә. Гармунда, баянда уйный торган кеше юк иде. Шуннан 74 елны отпускага кайткан идем. Иглинада универмаг бар, шунда кереп, менә шушы 123 сумга шушы баянны алган идем. Баян Матала Москва. Кая? Аккордеонированный баян. 123 сумга алган, менә шуны Казахстанга алып киттем дә, шуннан 20 яшьтә, уже 20 яшьтән соң только баянга тотына башладым мин. Теге авылда кебек бәләкәйдән өйрәнеп булмады мин. 20 яшь үткән иде уже, шулай әкренләп, әкренләп үземчә үзем ничек өйрәнгәнмен, шулай уйныйм инде. Мин болай өйрәтүче булмады, дөресен әйткәндә. Үзем ничек өйрәнгәнмен, шулай уйныйм. Вот, рәхмәт, ярак. Бөтен кеше дә бездә менә нота белмибез, аны алай өйрәнү дә әйбәт инде, бу бит инде ур. Хәзер синең баянның учаклары яткан, значит, абыеңнар. Булгандыр инде, булгандыр. Әйдәгез әле тагы бер Берәй көйләр уйнап җибәрик әле. Эх, быел киләре, Ренат абыйна я. Молодец, рәхмәт, Ренат абый. Ренат абый, менә без син баянистлар турында сөйләп киттең. Марс абый дип. Мин ул Марс абыйны да белмәйм дә бит инде менә ул ничәнче елгы икәнен әйтеп ки, шуннан тагы бер абыең бар иде дип әйтә дим. Шуннан Марс абый 38 елгы иде ул. 38 елны шул мәктәпне бетте дә армиягә алдылар. Иске мәктәптә укыды бит инде, мәктәпне бетергәч армиягә алдылар. Армиядән әти үлгәч аны кайтардылар колхоз прошение җибәреп шулай заявление. Балалар күп булгач, аны кайтардылар бер ел служить, Казанда служить итте. Шуннан физкультурный техникумга керде Уфада, аны бетте, шуннан Стерлитамакка күчте. Анда эшләде, гомер буе шунда эшләде. 95 елны мәрхүм булды инде. Ул баянисы инде. Ул баянисы, баянисы. Аның шуннан Марат дигән абыең. Марат абый 41 елгы. Ул да баянда уйныйдыр име? Ул гармунда уйныйдыр ия. Гармунда уйныйдыр. Баян, баянда уйнамады, гармунда уйнады. Менә бит инде алар кем белә? Хуснутдинов Марс. Хуснутдинов алар Валиевлар. А, менә бит Валиев йөриләр. Нигә Валиев? Былай туры килә. Менә минем әти белән әни аның тарихы бик кыскача гына. Алар аерылышканнар да, шуннан әти өйләнгән башка кешегә. Загс булмаган. Загс булмаган башка кешегә әни башка кешегә чыккан. Әй. Шуннан әтинең кызы туган. Теге икенче семьяда минем әнинең ике малае туган, Марс абый белән Марат абый инде. Вот, яра аңлашылды. Фамилияләр алар тагы кушылганнар бергә. Фамилияләр гына үзгәреш. Валиев Марс. Ай, Марс абый. Валиев Марат. Ай. Валиев Марс. Гыйлметдин улы була бит. Юк, Гыйззатулла, Гыйззатулла улы була. Гыйззатулла улы була. Ай, Җилин Каранныкылар алар. Ага. Валиев Марат тоже Гыйззатулла улы. Вот, менә Җилин Каранга ягына киткән бит. Ул Җилин Каранда кешегә кешегә кияүгә чыккан, ул кеше 41 елны сугышка киткәндә хәбәрсез югалды ул. Аны эзләп карадык, таба алмадык эзләрен. Гыйззатулла дигән кеше. Ну, Марат абыйлар, Марс абыйлар Бурлыда торганнар инде алар. Бурлыда инде, Бурлыда безнең белән. Бурлылар инде бит. Җилин Каран түгел бит инде. Юк, юк, Бурлыда. Әни белән әти яңадан кавышкач, алар. Значит, сез менә син уйнайсың, Марат абый уйнаган, Марс абый уйнаган. Истинный семья, баян. Безнең безнең бит еще әти гитарада бик матур уйный иде. Гитарада, мандолинада. Әти генә, ә баянда уйнамайдыр Юк, юк. Ана гитарада, мандолинада бик матур итеп уйный иде әти безнең. Вот, мин аны истә аның бәләкәй булсам да истә калган шул. Марат абый 41 елгы иде, аның тормышы бик кызганычлы булды. Ул Үзбәкстанда да йөреп кайтты. Шуннан өйләнгән, өйләнеп Бөгелмәгә киттеләр. Ана шул Бөгелмәдә аны 71 елны 30 яшь тулган көнне үтерделәр аны. Ана кызганыч булып китте. Ну, авылдагы аның тиштерләре аны белгәннәр инде, беләләр. Беләләрдер инде, беләләрдер. Калганнар булган кешеләр буладыр инде. Менә яңа баянычылар белмәгән бит. Валиев. Алар белмәйдер инде. Ну, Марс, Марат. Менә ни Камил сөйләде бит инде, менә шулай шулай безнең торган Рифкат абый торган өйдә Марс дигән кеше уйныйдыр иде. Ул аны ишетеп кенә белгәндер ул. Яра, ансы да. Ул бит яшь кеше әле. Яра, рәхмәт. Давай берәй. Берәй. Яра, рәхмәт. Берәй Нурия тагы. Буена килсәң иде. Ренат абый, менә тагы сораулар күп инде ул. Менә сезнең торган урынны менә башкалар да белергә тиеш бит инде, авылдашлар, менә кайсы тирәдә, күпләре беләдер инде, но менә әйтеп китегез әле, мин беләм инде менә. Безнең безнең урам, өй, безнең өй партизаннар урамында торадыр ие. Безнең күршеләр Зәки бабай бар ие. Зәки бабай шуна магазин бар янда Райпотребсоюзның, аның янында Кәбир абзыйлар торадыр ие. Безнең өйнең безнең өй Килмухаметов Хаҗи абзыйларның каршында ие. Ага. Хазан, Венера, Мансур абый, Талгат абыйларның өйләре каршында. Галимулла бабайлар. Әй, ана шул. Сафин Рифкать абыйның әтисе. Әй, әни үлгәч, безнең өйне саттылар бит, аны Сафин Рифкать абый алды ул өйне. Әтисе алгандыр инде аны. Әтисе үзе алды ул, үзе торды. Рифкать абый. Ана шул Әтү сезнең өй Тозлы бавырсак урамының беренче өе була инде. Шуңа син баянда да уйна. Тозлы бавырсак урамында бит бөтен баянистлар аңа специально Камил абый уйнады да бит инде. Иң беренче өендә буласыз. Һәр Сәлимянов Азат тора инде анда. Ай Азат та. Сәлимянов, Сәлимянов. Өй салып чыкты ул урынга. Шул урында торган. Шул урында торадыр безнең өй. Ул Рәшитнең малае бит инде безнең. Тоже безнең кода кешеләр бит инде алар. Менә син шул урын, син бер әйтеп куйган инде телефоннан сөйләшкәндә, шул өйдән аргы якка чыгып баян ташып торган кемгә? Марс абый армиягә киткәч, киткәнче шул армиядән кайткач та бик яхшы бер дусы бар, аръякта торадыр, Саматов Марс. Ул да Марс. Ул да Марс, алар дуслар. Ә Тухам син Камил абый шул Марсны бутаган ул, бит. Ул шуны бутагандыр, әйе. Шуңа Марс абыйлар яшьләр теге элек бит инде телевидение фәлән нәрсәләр юк, теге яшьләр шунда аулак өйгә җыелалар. Марс абый мине өстерәп алып бара үзе белән. Тегендә бал да эчкәннәр, дигән яшьләр җыелганнар бит. Шуннан Марс абыйны баян артыннан йөгертәләр. Бара баянлап кил дип, шул баян ташып тора миңәрдә. Шул елга аша апа. Кыш булса. Ала уйныйлар инде. Уйныйлар, алар яшь күңелле ачалар. Ул баянның кара баяны юк, монда тимер яны теге. Грифонда монда тимере бар иде. Ага. Көч җитмәй бит, өстерәп тә бара дим, кардан шудырып та. Менә син юкка гына баянда өйрәнмәгәнсең инде, значит. Шулай булган, шулай булды ул. Ул ана безнең урамда бит тагы Габдулла абзыйдан башка, минемчә, Карамов да уйный торган кебек. Карамов. Ул да уйный. Карамовның гармоны бар икәнен беләм мин аның, баяны да бар. Ну, сирәк, но уйнаштыра торган иде ул. Карамовый. Әй, Карамов уйнап. Аның кара баяны бар икәнен беләм инде. Без аның арада күп уйнадык ул баян гармунда. Ул да уйнаштыра торган. Менә Салимянов Карамовый. Ай, ай, ай. Карамовый безнең Марсаев белән тоже дуслар алар. Марсаев белән. Алар, по-моему, даже бер ел булар микән шул тирәдә. Ул Карамов 34 нче ел ул. 34 ну, значит, Марсавидан олырак булган. Бер бер белүемчә шулай кебек. Вот, дус булып йөрделәр алар. Карамовый машинада эшләде бит ул. Беләм Карамовыйны, беләм. Легковой машинаны алга алып кайткач, Карамовый эшләде аңарда. Эшләде аңарда. Безнең янына килеп туктый, бер Марсав янына. Без бала чаганы тирә-якка китермей торган идек. Безгә туктады бу машина. Ул вакытта авылда юк бит, машина. Ва, менә күп-күп ниләр беләбез баянистларны. Саматов Марс була инде бит. Саматов Марс, я шулай менә онытмасам, ялгышмасам, Саматов Марс исеме точно. Фамилиясе Саматов, ана шул якта тора. Ренат абый, мин монада менә китаплар карап үткән идем. Әзрәк шуны таныштырып китә алмыйсыңмы шулар белән менә? Хәзер, хәзер, хәзер. Монда әллә бурла урлары монда менә тора. Бурла түгел инде бу Иглиннар. Моны иң беренче китабым бу Четыре времени жизни Гафур Бурлинов. Мин китапны язганда исем ничек итеп язайым дип уйладым да. Мәтән бер Мәҗит Гафури безнең Гафурида булган бит инде. Шуны Гафур Бурлин дип яздым. Бурлы. Гафур Гафури из края бит инде, Бурлины Бурла ул. Бу тормышның дүрт мизгеле дигән исеме. Бу үзем турында. Бу автобиографический әйбер булып чыкты инде. Шул иң беренче китапны язган идем. Инде хәзер күп еллар моңарга. Менә шуның китабыны мин Фәриткә бүген берсен бүләк итәргә китә. О, рәхмәт, рәхмәт. Язып куйдым. Авылдашым гармунчы Амин Фәриткә истәлеккә автордан. 30 май 24 ел Иглино. Гармунчы дус каналының хуҗасы Фәриткә зур уңышлар телим. Изге эш эшлисең. Авылыбызның гармунчыларының исемнәре онытылырга тиеш түгел. Молодец дип язып куйдым. Бу сиңа бүләк минем. Рәхмәт, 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 зур рәхмәт. Алыбыз. Ә менә болары, менә монда. Бу минем менә урманда 35 ел урманда тордым бит инде. Урман Иглина районының урман Ай, Иглина районының урман поселогында, анда теге войсковой частьта 35 30 ел шунда эшләдем бит инде. Бу минем иптәшләр, дуслар, бергә эшләгән кешеләр алар. Берсе дә калмады алар, мәрхүмнәр барысы да. Шуларның истәлегенә калсын дип, менә боларны һәрберсе турында язган идем. 100 кеше бу, 100. Ай, кеше шуларны китабны бастырып, һәрберсенең туганнарына шулай итеп китапны бүләк итеп бирдек. Аби, үзең дә изге эшләр. Бик изге эшләр бит инде болар. Шуннан монысы менә моны бу китап профессия Родине служит дигән. Бу мин эшләгән войсковой частьның историясе. Ул бит Мин сорадым, ә сез войсковой частьтә эшләдегез, да? Ай, ай, ай. Войсковой частьтә 30 ел эшләдем мин. Сез офицер? Юк, мин гражданский, минем специальностьлар күп булды, но соңгы 20 ел мин ведущий инженер производственно-технического отдела. ПТО. ПТО, ай, ПТОда ведущий инженер булып эшләдем. Бу менә тарихны бу безнең бит ул часть 1863 елны барлыкка килгән. Менә шуның тарихын 20 ел яздым мин. Менә шул кемнәр менә сугыш заманында служить иткән, кемнәр шуларның офицерларының барысының исемнәрен табып шулай итеп менә шундый китап килеп чыкты инде менә барысы да. Бу менә бит безнең офицерлар төрле тормыш инде менә менә теге безнең бит инде менә 89 ел Адлер Новосибирск поездын спасать. Әй, мин аны беләм әле. Безнекеләр безнекеләр беренче булдылар бит инде алар. Безнең пожарный командалар. Вот шуның турыда менә безнең Яра, бик әйбәт монысы. Монысы менә Кармаскаринская дигән новый. Мин газетларга языштырып торам инде шул Иглинский районга, Кармаскалинский районга газетларда. Бу минем турыда да мин язган, минем турыда язганда мин язган төрле-төрле статьялар. Менә иң беренче Стәрлетамакта 71 елны менә мин торам, содово-цементный комбинатта третий очередьне төзегәндә безнең советский башкирга килеп төшереп алып киткәннәр фотографияне безнең передовой, передовой бригада. Вот, бу минем инде Казахстанда укып йөргән вакытлар. Вот, минем история. История, история дисәң түгел, минем теге газетларда чыккан төрле-төрле статьялар үзем язганда, минем турыда язганнар барысы да шунда җыелган инде менә. Шулардан җыелыштырып. Молодец. Бу шунда. Рәхмәт. Менә монысы. Монысы менә 19 елны бит инде афганистларның кайтканнарына 30 ел булды. Шуңа багышлап Иглин районының афганистлары турында язган инде. Алар безнең бөтен өч кеше һәлак булды. Безнең районнан өч кеше һәлак булды. Шуларның исемнәрен барысын да табып, кайда служить иткән. Менә минем этноклассикта Афганистанда служит Ильясов Бил, Әнвәр улы. Вот. Йөреп кайтты аннан. Менә болар кайберләре Иглин районында тора инде хәзер, кайберләре күчеп киткәннәр. Инде былтырга караганда где-то утызлап кеше уже мәрхүмнәр уже. Шуларның менә документларын язып, табып, эзләп табып, шул китапны язган инде. Монысы? Монысы, монысы менә Иглин районының сугыш вакытында булган историясе. Нәрсәләре булган, ничек булган, кемнәр булган, ничек эшләгәннәр, менә шулар турында. Үзегез яздыгыз. Материаллар җыеп, менә ни инде, менә сугыш елында, сугыш заманында Иглинский районында 4 минометный, өч минометный бер артиллерийский пушечный полк формироваться иткән. Шуларның берсендә менә Суфьян Поварисов булган, менә тора. 469-й Кременчугский минометный полкта служить иткән Суфьян Поварисов, народный писатель бит инде. Анда шунда ук менә не Зиганшин, Фарухша Мухаметшин тоже шунда булган бит, менә начальник связи. Бу соңгы соңгы вакытта урманда замполит булып алды. Шуннан отставкага киткәч, заместитель республиканского комитета, да, заместитель председателя республиканского комитета ДОСААФ булып йөрде. Вот шулар турыда инде менә бит. Ә монысы бу китабың? Бу китап, бу китапны менә Динә апаң белән бергә эшләдек без аны. Динә апаң класс классларына. Динә апа сезнең тормыш иптәшегез була. Динә апа, Динә апаң тормыш иптәшем була. Без Динәнең кыз, Динәнең кызлары, бу укучылары 8 класста укыйлар әле. Боларга әйттек. Үзегезнең сугышта булган кешеләрегез турында, туганнарыгыз турында сочинение языгыз дип. Шуннан балалар язып китерделәр, язып китерделәр, әзрәк караштырдык та, шуннан уй чыкты, берәр китап ясарга дип. Менә шул как раз Җиңүнең 75 еллыгына. Шуннан эзли башладык, мин интернеттан документлар эзләп, теге наградной листларын эзләп, төрле-төрле документлар эзләп, шулай итеп әтиләре, әниләре кушылдылар. Вот, балаларның иске фотографияләре алып килеп, шулай итеп төзәтеп, төзәтеп, менә шулай итеп җырлап, табып, документларын табып, шулай итеп бик зур китап килеп чыкты. О, бик исторический ниләр белән. Исторический, менә бит документлар, реальный документлар бит инде. Болар менә хәзер берсен күрсәтергә әйткән идем, кайда икән ул. Менә бит награда листлар кайсы кулда язылган, кайсы печать ителгән, менә шул сугыш заманында теге ул. Шулай булган инде менә шул шуларны шулай итеп яздырып чыгарган идек менә шул китапны. Молодец, бик рәхмәт Ренат абый сиңа. Менә болар белән таныштырдың. Әйдә, гармун уйнайбыз инде. Тагын уйныйбыз менә әле. Менә Ренат абый язмышың бит инде бик Простой гына булмаган. Менә син Стәррегә киттем, шуннан соң ничек син Чакмагышта детдомда булдың, ничек бузап яздылар. Әз генә шуны сөйләп кит әле. И шул мөгаен анда да гармуннар янында булгандыр бит инде шунда. Чакмагышта андый нәрсә булмады ул безнең. Бик начар юл андагы детдом, бик каты. Балалар, балаларны кимсетәләр, бигрәк авыр булды ул анда. Ничәнче елда булдыгыз? Ничә яшь идең? 64, 11 яшьтә идем. Анда. Әй, шуннан бик балалардан издеваться иткәч, безнең җәйгелеккә партизаннар килгән, теге шоферлар уборкага. Әй. Олы-олы абзыйлар инде теге 40-тан узган абзыйлар, командировочныйлар, шулар килеп күргәннәр дә хат язганнар Уфага. Жалоба язып шулай итәләр, балаларны издеваться итәләр, балаларны кыйнайлар, тукмайлар, шулай итеп хат язганнар. Шуннан комиссия килде, тикшерде. Тикшергәннән соң бөтенесе дә дөрес булды. Шуннан аны расформировать иттеләр детдомны. Иске Калмаш дигән авылда детдом иде. Шуннан минем энекәш белән бергә идек без. Мин биштә укып йөрим, энекәш өченче класста укып йөри. Энекәшне җибәрәләр Дүртөйлегә детдомга, мине Кушнаренкога интернатка җибәрәләр. Ага. Вот энекәш, без ике брат. Энекәш автобуска кереп утырган дуслары янына. Өстерәп алып чыгардым да комната бикләп куйдым. Теге Уфадан килгән министрдан, министерстводан килгән представитель бар бер апа. Мин әйтәм, апа, нигә болай итәсез? Безнең минем энекәш бит ул. Нигә безне аерасыз? Мин әйтәм, безнең Бузаязда бит апа тора. Безне шунда җибәрегез дип, шуннан безне Бузаязга алып бардылар. Бузаязда әйбәт инде, конечно, анда барысы да әйбәт. Аннан шул гармунчылардан сүз чыгып киткәч, безнең детдомда Газиев Зәйнулла Әмирҗанович дигән кеше эшләйдер. Ул бездә трудовик ие. Бик шәп аккордеонист ул. Ул заманында Бәхти Гайсинның аккордеонын уйнаткан кеше. Зәйнулла абый. Ул бик шәп аккордеонда уйнадыр, мин аны караштырып йөрдем, конечно, баскалап карыйм. Безнең пионерский комнатада баян да, баян юк инде, аккордеон да, гармошкалар бар юк. Баскалап карам, булмай инде, чыкмай, дәрт җитмәгәндер инде. Шуннан минем белән параллельный класста укыган Сатиев Борис дигән егет бар, мари егете. Ул гармошта бик шәп йөгерәдер. Ну, ул дөньяда озак яши алмады, шул детдомнан киткәч училищеда укып йөргәндә машинасына кереп мәрхүм булды. Шуннан инде ана шул Зайнулла абыйга карап уйлап йөрдем мин әйтәм, эх, моны алай өйрәнсәң ни дип. Әй, башыңа сеңдергән син. Башыңа сеңгән инде ул, бер төрле кереп чыккач, әйтеп торам бит. Филәр сапада тиргәй, Марс абый да тиргәй, ни өйрәнмәсен дип, баян өйдә ята, ни өйрәнмәсен, менә шул кереп калгандыр инде азрак. Ана шул азрак башка ис керә башлагач, аң керә башлагач, искә төште бу. Шулай итеп менә баян килеп чыкты. Әйдә Зәйнулла абыйңа исеңә төшереп бер җырыңны җырла әле. Җыр түгел, ну, җырламаем дисең, ну, җырлай. Берәй куплет булса. Ай, менә рәхмәт. Рәтай, менә сез Казахстан дип сөйләгәч тә, нихәл барып чыктыгыз анда? Сөйләп җибәр әле менә. Детдомнан киткәч, мин Стартамакта училищеда укыдым. Училищены беткәч, шунда эшләп йөргәндә, ял көнендә детдомга кайткан идем. Кайтсам, Казахстаннан бер училищедан бер вербовщик килгән дә, безнең бала-чагаларны шунда укырга алып китә. Теге малайларны жәлләдем дә, үзем утырдым да киттем шулар белән. Шулай итеп барып эләктем мин Казахстанга. Анда ничә ел булдың? Анда 10 ел яшәдем инде. Башта 2 ел укып чыктым буровой мастерга, шуннан мине училищеда мастер производственного обучения итеп калдырдылар. Шунда эшләдем инде. Менә шунда эшләдем. Казахша җырлар өйрәндеңме әзрәк? Әзрәк кайберләре истә калган. Давай берәйне уйнап күрсәт әле. Казахша өйрәнгән җырын көен уйный Ринат абый. Бу казахча вальс буламы бу? Казах вальсы дип атала, казахча вальс бу. Менә шул казахларның. Бик матур көйләр аларда да бит. Алар, беләсеңме, дөресен әйткәндә, алар татар башкортны бик нык яраталар. Менә бит татар Алматада Габдулла Рахимов бар иде. Ул бик шәп, Рәшит белән Ришат Абдуллиннар бар иде. 70 еллары татарча җырлыйлар, алар Казахстанда торганнар. Менә шул алар татар җырларын бик шәп яраталар иде. 72 елны Карагандага Илһам Шакиров килде. Телевидение буенча 30 минут иде программада концерты күрсәттеләр. Концертны туктатмадылар, бер сәгать ярым барды концерт. Менә сиңа. Телевидение туктатмадылар. Илһам Шакировның җырларын, аны шул җырлаганнарын бер сәгать ярым, 30 минут урынына бер сәгать ярым күрсәттеләр телевизордан. Да, ярай. Бик матур казахча көй уйнадың. Рәхмәт, Ренат абый. Ренат абый, менә безнең илдә бит әле махсус хәрби операция бара бит. Анда күп безнең якташлар, ниләр, шуларны искә төшереп, аларга берәй теләк теләп, берәй көеңне уйнап куй әле. Теләгеңне дә әйтсәң була. Минем апа бик матур бер җыр ярата торган иде ул элекке җыр. Бу җыр син кайтмадың дигән җыр. Шуңа күрә мин бу җырны беркем дә җырламасын дим. Һәрбер кеше барган җиреннән кире кайтсын туган өенә, туган җиренә. Анда йөргән егетләргә менә мин Иглин районының ветераннар советы председателенең заместителе. Шуңа күрә үземнең исемнән дә, шул безнең совет ветеранов исемнән дә барысына да тере кайтсыннар дип теләк телим. Исән булсыннар, тере кайтсыннар. Ата-аналары көткән кешеләргә җиңелрәк булыр дим. Амин. Шулай булсын. Шулай булсын, ай, тере кайтсыннар барысы да. Алар изге эшләп йөриләр, ул сугыш заманында 41 елны сугышта да шулай булган инде ул. Хәзер дә шулай. Шуңа карап, барыбыз да ышанабыз, шул өмет белән яшибез. Барысы да исән сау кайтырлар. Рәхмәт, Ренат абый, рәхмәт андый теләкләреңә. Без дә шундый теләкләргә кушылабыз. Ренат абый, бөтен кешедән дә сорай торган сорау, гармун уйнауның файдасы бармы дип конкретный гына сорау бирәм. Сиңа ничек ярдәм итте? Конкретно гына отвечать файдасы бар. Во-первых, төрле хәл була бит дөньяда. Шатлыклы көннәр дә була, кайгылы көннәр дә була. Шул гармун алып, әзрәк кулларыңда тотып, әзрәк чыңгылдатып утырсаң, бер төрле күңелләр тынычлана, уйлар начар уйлар бетә, яхшы уйлар күбәя, күбәя башлый. Шуңа күрә файдасы зур дип уйлыйм инде ул. Әзрәк музыка белгән кеше, уйнаган, уйный белгән кеше уйнарга тиеш. Шулай. Үзең өчен дә, кеше өчен дә, менә туганнар өчен, инде менә син йөрисең, гармунчыларны җыеп йөрисең, бик зур эш бит инде ул. Менә күп кешеләр, безнең кебек кешеләрне бит авылда бик белмәйләр. Без яшьләй чыгып киткән кешеләр. Менә күпме кешеләрне күреп йөрисең, барып йөрисең, күрсәтеп йөрисең, искә төшереп йөрисең. Менә шул зур эш бит инде ул. Шул музыка булмаса, Шулай, шулай, шулай. Әйдә әле берәй гармун турында берәй көеңне. Ренат абый, әйдә бер матур гына бер җырлы, моңлы гына бер көй уйна әле. Матур изри таң нурында Күрше иркәм нинди матур бу төн. Йолдызлар яна безнең өчен. Күрше иркәм нинди матур бу төн. Йолдызлар яна безнең өчен. Һәр сүзе син генә. Аңлый алмый аны син генә. Камышларга кушылып мин җырлармын. Якын күрсәм җырым тыңларсың. Камышларга кушылып мин җырлармын. Якын күрсәм җырым тыңларсың. Җырымның һәр сүзе син генә. Аңлый алмый аны син генә. Иркәм нинди матур бөтен. Йолдызлар яна безнең өчен. Күрше иркәм нинди матур бу төн. Йолдызлар яна безнең өчен. Без Ринат абый Хөснетдиновларда кунакта, Иглино. Гармунчы дустның бүгенге гармунчы дусты Ринат абый Хөснетдинов Галметдин улы Бурра улы Иглинода тора. Рәхмәт, Ринат абый сиңа. Гармуныңны ташламагансың, казакча да беләсең. Бөтен җырларны беләсең, молодец, зур рәхмәт сиңа. Гармунчы дус. Үзеңә рәхмәт зур итеп. Молодец, Фарид. Менә Гармунчы дус каналының кунакта без Ринат абый Хөснетдинова и Динә апаларда. Тормыш иптәше Ринат абыйның. Динә апа. Менә минем кызым Динә. Рәхмәт сезгә, кунак. Сезгә рәхмәт. Үзегезгә рәхмәт зур итеп. Эй, гармунчылары! Менә бит Ринат җырлай. Ә? Ринат җырлай менә. Ринат Ибрагимов. Мин Ринат Хөснетдинов дип уйлыйм. Динә һәм Ринат Хөснетдиновлар, Иглино, Борла авылы. Бурлага сәлам зур итеп. Рәхмәт сезгә зур итеп. Үзегезгә рәхмәт.